Клавиатура. Өч, дүрт, биш әйдә, без китәбез эзләргә. Хәзер кая качты икән инде ул? Дим Димыч! Ау! Дим Димыч! Син әбиеңнең туган көне турында онытмадыңмы? Юк! Ой, оныттым. Без сине таптык. Алай дөрес түгел. Әни аркасында гына сез мине таптыгыз. Әйдә, яңадан кош. Аннары тиз генә әбигә котлау хатын. Ясарга кирәк. Ага. Чиста кәгазь кирәк. Ә әбиеңнең туган көне кайчан? Иртәгә. Котлау хаты барып җитәргә өлгерми бит. Ой, ә нишләргә соң? Син сабый бала кебек. Ул да шалтырат. Әбиең синең тавышыңны ишеткәч шатланыр. Юк, бездә шундый гадәт. Бер-беребезгә хат җибәрү. Ә интернет ни өчен? Электрон хат җибәр әбиеңә. Симка, менә синдә баш. О, менә монысы шәп. Хәзер котлау хаты яз. Көшләми. Кадерле әбием дип ничек языйм соң? Әбием дип кенә яз. Кадерле дип түгел. Э хәрефе дә эшләми. Безгә ярдәм букчасы кирәк була ахрысы. Ярдәм букчасы? Нәрсәгә? Чөнки клавиатураның контактларына чүп тулган. Нинди контактлар? Компьютер клавиатурасының телләре ишек кыңгыравының төймәсе кебек эшли. Ишектәге төймәгә басканда контактлар ялгана, чыбыклар буйлап электр сигналы килә дә, кыңгырау шылтырый. Ә берәр хәрефкә баскач, Электр сигналы клавиатурадан компьютерга китә дә, шул хәрефне экранда күрсәтә. Әгәр дә контактлар арасында чүп булса, сигнал йөрми башлый. Тим Димыч, нәрсә соң ул монда шундый ябышкак? Ә, мин газлы су эчкәнмендер. Бер юлы клавиатурын да сыйлагансың. Менә нәрсәгә эшләми ул. Ә валчыклары кайдан? Э, ипи кисәгеннән коелгандыр. Ә монысы нинди кызыл өем тагын? Кетчуптыр ул. Гөмбәле пиццадан. Ох, Нолик, гөмбә дә җыясы була икән әле. Фиксиләр кешеләргә ярдәм итәргә һәрвакыт әзер. Ләкин кайберәүләренә булышасы килми. Хәтерлим, мин бер йортта фикси булып эшләгән идем. Бу коточкыч иде. Мәсәлән, хуҗа телевизор пультына чәй түгә. Мин пульт чистартырга йөгерәм. Ә ул каналлар күчмәгәнгә йодрыгы белән телевизорга суга. Эшләми янәсе. Шулай итеп, телевизор да ватыла. Аннары ул музыка тыңларга уйлый. Ялгыш музыкаль үзәкне идәнгә төшереп җибәрә. Үзем рәтлим дигән булып тотына да бөтенләй ватып бетерә. Шалт итеп телефон аппаратына килеп утыра. Ә мин Әле бу вакытта һаман да пультны чәйдән чистартып бетерә алмый маташам. Кыскасы бу йортта мин ни йокы, ни ял күрмәдем. Аптырагач түзмәдем, киттем. Хәзер менә балалар укытам. Дим Димыч, син ник компьютер янында ашыйсың? Әйе, сине аш бүлмәсендә ашатмыйлармыни? Ярамый икәнен аңладым инде мин. Афәрин! Яз котлавыңны. Адресны да онытма. Ага. Әни, әбинең электрон почтасы нинди? Аның электрон почтасы юк. Менә инде без клавиатураны юкка төзәттекмени? Юкка түгел, әлбәттә. Әбигә мин Мин телефоннан шылтыратырмын. Котлау хатлары язышу ул бит сезнең гадәт. Булса ни, әби минем тавышымны ишетеп, бик шатланыр. Нинди искиткеч фикер! Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын.